Көрәш милләтебезнең яшәү рәвеше. 2-3 февраль көннәрендә Казанның Акбарс көрәш сараенда герой шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган ачык турнир уза. 61-нче тапкыр үткәрелүче бәйгедә быел 40лап команда катнашыр дип көтелә. Җиңүче командага 500 мең сум акчалата бүләк каралган, әтеп батырга 100 мең сум. Иң дәрәҗәле саналган көрәш ярышында махсус хәрби операциядә катнашучылар да көрәшергә җыена. Муса Җәлил турнирының айрым bir үзенчәлеге бар. Беренчедән моны бернинди не юк. Халыклап булса да әйтмиде. Халык моны көрәшчеләр дә халкыбыз да моны элегелектән көтеп ала. Бу безнең иң дәрәҗәле турнир. Без бу ярышта үткән елгы нәтиҗәләргә йомгак ясыйбыз. Тагын инде безнең açılış ürüşündə işi olmaz. Açılış ürüşündə biz en yaxşı güreşçini, yanının en usta güreşçisi, şolay en yaxşı trenerlarını, yaş gruplarına qarab, ondan sonra biz jurnalistlarımızı barısı 36 kişini biz sahneye götürüp açılış vaxtında bölüp özdürəcəyik. Vatanını yaratу, güreşni yaratу һәм гаилә елы белән дә бәйлибез. Безнең ачылышыбызда күпмедер дәрәҗәдә Раил Нургалиев та катнаша, чөнки батырлык ул буыннан буынга күчеп килә торган әйбер. Гаилә елы уңаеннан безнең аны да күрсәтәсе килде, ничек иттереп әтиләр балаларын көрәш итеп тәрбияли һәм ул батырлык төшенчәсе кешегә малай чактан салына дигән шундый мәгънәне дә күрсәтәсебез килә.